Күңеле бәйрәм булган адам баласының тирә-юньдәге кешеләре дә бәйрәмчә яшиләр. Бүген нәкъ шундый хөрмәтле якташларыбызның берсе, районыбызның моңлы сандугачы, район мәдәният тармагы өчен бихисап көч куеп, жан атып яшәүче якташыбыз, Яңа Зимница авылында гомер кичерүче Фирүзә Алижан кызы Алимованың алтын юбилее җитте. Шул уңайдан бар якыннары бергә җыелып, бәйрәм иртәсе хәзерләп, безнең тапшыру аркылы аңа иң җылы теләкләрен ирештерергә булдылар. Шуңа да инде вакыт табып, Фирүзә апа экраннар алдына утырыгыз. Чөнки бары сезнең өчен алдагы минутларда котлаулар яңгырар. Беренчеләрдән булып, яраткан тормыш иптәшегез Фәргать Рафик улы Алимов язган. Белмим, кадерлем, минем дулкынланган кадәр син дулкынланасыңмы икән бүген? Синең бәйрәмеңне үземнеке шикелле кабул итәм. Бәхетемә тигән өлешем, сөекле җан юлдашым, кайсы сүзләрдән генә башлап китим соң? Туган авылымның гүзәл кызын гомерлеккә үз итәрмен дип хыялымда да йөртмәгән идем. Алтын алмам башлап авылыбыз мәктәбендә 10нчы сыйныфка кадәр укыды. Аннары Мәләкәс шәһәренең авыл хуҗалыгы техникумында белем алды. Аның дәрте һәм иҗади җанлы булуы шул ук вакытта художество җитәкчесе курсларында тәмамлады. Туган авылы өчен жан аткан кыз бала 1990 елны кайтып совхозда диспетчер булып хезмәт юлын башлый һәм авыл мәдәният сараеның художество җитәкчесе вазифасында үти. Гүзәл кызны гашыйк булып 1992 елны гомерлеккә яр иттем мин. Һәм Аллага шөкер, бүгенгесе көнгә кадәр мәхәббәттә, татулыкта 28 ел бергә яшибез. Мәхәббәттә туган ике улыбыз да үсеп җиттеләр. Өлкән улыбыз Фаил башлап югары белем алды. Аннары армия сафларына барып, намуслы килеш хәрби хезмәтен үтәде. Бүгенге көндә үз гаиләсен барлыкка китереп, Казан шәһәрендә яшәп, Читтән тыш хәлләр министрлыгы бүлегендә хезмәт итә. Киленебез Юлия безгә күкләрдән иңдерелгән бүләк, кыз балабыз сыман. Бик акыллы. 2 югары белем алып, Төбәк-ара клиник диагностик үзәгендә тәрҗемәче булып хезмәт итә. Балаларыбыз да безнең кебек чын яратып кушылдылар. Әйтәләр бит, килен каниш туфрагыннан яралган дип. Әйе, Фирүзә дә минем мәрхүм әниемә ошаган. Әле киленебезне дә Фирүзәгә ошатам. Шундый ук ачык шат, киң күңелле, бар кеше белән дә уртак тел таба ала. Бар эштә хәленнән килә. Кеше улыбызга да шундый кәләш Ходай Тәгалә насыйп итсен. Фәнисебез 11нче сыйныфны тәмамлый. Тиздән ул да кыш баласы сыман читкә очып китәр. Исән-сау гына имтиханнарын да бирергә насыйплар итсен. Кадерле хатыным, икәү бергә без синең белән утлар да кичтек, суда да йөздек дигәндәй. Язмыш ул бүгенгедәй гел йөзе белән генә безгә карамады. Аның авыр чаклары да җитәрлек булды. Барысында бергә, шөкер Аллага җиңеп чыгалдык. Бүген, кадерлем, син үзеңнең матур юбилейыңны каршылыйсың. Шуңа рөхсәт ит котлап, барысы өчен рәхмәт әйтергә. Рәхмәт сиңа түземлегең өчен, сабырлыгың өчен мең рәхмәт. Ясын алда яратканым минем, бергә яшәүләре ул рәхәт. Балалар да инде үсеп җитте. Тиздән килер кунак, оныклар. Бу дөньяда тагын ни ул кирәк? Бары шул ул олы шатлыклар. Меңнәр арасында бердән берем, синдә җаным миннән киләчәк. Күңелемне җылытучы кояш, яшәештә гүзәл бер чәчәк. Күңелемә тылсым иңдерүче, йөрәгемне урлап алучы, меңнәр арасыннан иң кадерлем, иң газизым булып калучы. Язмышыма мәңге рәхмәтле мин, сине таптым гомер юлымда. Синең белән белдем сөю барын, хәзер инде гел син уемда. Җаныкаем, гел син диеп кенә тибә минем нәни йөрәгем. Бу сөюне мәңге саклармын мин, синең өчен, сиңа бәгырем. Җаныкаем диеп дәшәм сиңа, миңа бит син бик тә кадерле. Аллаһымнан кем дә шуны сорыйм, безнең сөю булсын гомерле. Сөю хисен сүндермичә саклыйк, ятларны без кертмик арага. Язсын иде тормыш юлларында синең белән җаным узарга. Хөрмәтле Фирүзә Алижановна, яраткан тормыш иптәшегез Фәргать Рафикович бүләк итеп җырда сайлаган, аны тыңларга чакырабыз.
Аңнарның сүйін орын сиңа Бүләк итәм туған күніңді Сүйіп сүйіліп үтсін ғөмір yolun Nur balkısın her şak yüzüngde Туған күніңе шушы жырын сиңа бүләгім Ак бәхеттен тұрсын тұрмыш юлың Шуны тілей бүгін йөрәгім Туған күніңе шушы жырын сиңа бүләгім Ак бәхеттен тұрсын тұрмыш юлың Шуны тілей бүгін йөрәгім Üzgen şeşke bülek gitmeyim sina Bülek giten canım jalısın Bәхетlerinin yıllar alıp gelsin Senin için iyin alısın Туған күніңе шушы жырын сиңа бүләгім Ак бәхеттен тұрсын тұрмыш юлың Шуны тілей бүгін йөрәгім Туған күніңе шушы жырын сиңа бүләгім Ак бәхеттен тұрсын тұрмыш юлың Шуны тілей бүгін йөрәгім Күңеліңдә һәр шак язлар булсын Чәчәк атсын сөю гөлләрең Туган көнең котлы булсын синең Гөл шатлыкта үтсен көннәрең Туған күніңе шушы жырын сиңа бүләгім Ак бәхеттен тұрсын тұрмыш юлың Шуны тілей бүгін йөрәгім Туған күніңе шушы жырын сиңа бүләгім Ак бәхеттен тұрсын тұрмыш юлың Шуны тілей бүгін йөрәгім Ак бәхеттен тұрсын тұрмыш юлың Шуны тілей бүгін йөрәгім Сөйіклі, яраткан, иң матур, иң жылы күңелле, иң тырыш, иң таләпшән, иң назлы, иң газиз, бірдән бір әниебез, Фирүзә Алижан кызы Алимова бүген жылы сүзләр ишетергә лайыклы кеше. Дип язганнар үз котлау хатларын батыр улларыгыз Фаил, тормыш иптәше Юлия һәм Фәнис. Аларның теләкләренә кода-кодагыйларыгыз да бик теләп кушылырга булганнар. Яраткан әникәебез, бүген синең матур, юбилейлы туган көнең. Шуңа күрә дә үзең шикелле матур кояш елмая. Иртәдән бирле үзең шикелле үк кышлар сайрый. Без бик бәхетле балалар. Чөнки сез әтиебез белән тормышыбызны серле әкият иттегез. Барысы өчен зур рәхмәт әйтәсебез килә. Безне эшкә өйрәттегез. Гомере буе эшләгәнегез безгә булса, өйрәнгәнегез үзегезгә дия идегез. Шуңадыр Аллага шөкер, әйдән чыгып киткәч тә мин югалып калмадым. Һәм беләм, энем дә йөзегезгә кызыллык китермәячәк. Бүген шундый матур көнне котлыйсы килә үзеңне туган көнең белән. Беренчедә телисе үзеңә саулык, гаилә тынычлыгы безнең семьяда. Рәхмәт үзеңә шундый матур булганыңа, игелекле,
bir şey bizga kengəş berib turasың. Рәхмәт безгә барча өчен. Туган көнең белән. Эни, поздравляю тебя с днем рождения. Самое главное — это здоровье. Я думаю, что многие присоединятся ко мне и подтвердят это. На самом деле желаем крепкого здоровья. Если наши родители будут здоровы, мы будем счастливы. Это однозначно. Также желаю женского счастья, а оно у вас непременно есть, потому что вы достигли огромных успехов, так как вы являетесь, не знаю, любимой и любящей женой, матерью 2 прекрасных сыновей, за что вам огромное спасибо. Поэтому ваш дом — это полная чаша, и это во многом ваша заслуга. Вот, так пусть всегда так и остается. Будьте нашей такой частичкой мудрости, да, которая направляет всех нас, и чтобы у вас дома всегда было тепло, уютно, как это сейчас и есть. Вот, с днем рождения! Оставайтесь всегда такой же добродушной, искренней, красивой, самое главное, да? С днем рождения! Туган көнең белән, Никай. Бүген синең көнең. Рәхмәт. Никай, бүгін сенің бәйрәмең, туған күнің. Рөхсәт ит, сине чын күңелдән тәбрик итәргә. Телим сиңа беренчедән исәнлек, саулык, узын гомер. Син дөньяда иң затлы, саваплы кешеләрнең берседер. Без сине шиксез хөрмәт итәбез һәм чын күңелдән яратабыз. Рәхмәт сиңа шундый ачык йөзле, ягымлы, кирәк вакытта кырыс булганың өчен. Бүгенгедәй сау, яшь, матур булып яшә. Шәшкәләрдән җем-җем итеп, якты нурлар бөркелә. Сиңа без бүген чын күңелдән рәхмәт әйтәсебез килә. Наз гөлләре үсеп чыга синең җылы куллардан. Кабул ит син котлауларны безнең ихлас җаннардан. Никай дип котлыйбыз без матур туган көн белән. Яшиек без бергәләшеп әти һәм синең белән. Кадерле кодагыебыз. Балаларыбыз ылыгаеп җиткәч, сезнең белән Ходай туганлашырга язган булган. Улыгызның безнең кызыбызны сайлап алуына без бик шат. Синең шул кадәр йомшак күңелле, киң йөрәкле булуың безне һәммәбезне дә бик тиз ара җәлеп итте. Бүгенге матур, алтын юбилееңа теләкләребез саны иксез-чиксез. Иң беренчедән, Аллаһ Тәгалә саулыгыңнан аермасын иде үзеңне. Эшеңдә бары тик уңышлар гына юлдаш булсын. Инде якын кешеләрең гомер буе янәшәңдә булып, сиңа юаныч та, таяныч та, терәк тә булсыннар. Кодагыйның алтын төсле юбилее җитеште. Ул үзе татлы җимештәй, алсуланып лапышты. Матурлыкка гел күмелеп үтсен һәрбер көннәрең. Шатлыкларга гел төренеп уссын гомерләрең. Тормыш арбасы авыр ул, бер ялгызың тартмалы. Хатын-кыз икәнлегеңне кодагый онытмалы. Юкка гына узмаган ул үтеп киткән елларың. Күрәсеңме, янәшәңдә нинди батыр улларың. Хөрмәтләргә килтеренеп, дөньяның ләззәтен таты. Тимердәй таза һәм исән, имәндәй бул син каты. Фирүзә Алижановна, балаларның бәхетен татып, яшәү бар адәм баласының хыял максаты. Без сезгә шуны татып яшәргә теләп калабыз. Бәхетле булыгыз. Biraz eğlengendir başında
хөрмәтле, иң кадерле, иң сөекле, иң кечкенә егетләр арасында бердән-бер гүзәл шәшкәбез булып үскән сеңлебез Фирүзә Алиҗан кызы Алимовага бүген 50 яшь тула. Алтын юбилее уңаеннан абысы Мәхмүт Алиҗанович, тормыш иптәше Гөлфия Закижановна, Казан шәһәреннән уллары Ринат, киленнәре Илмира, оныклары Аминочка, Әлмәт шәһәреннән уллары Илгиз, киленнәре Гөлшат, оныклары Эмилия йөрәк түрләрендә булган җылы теләкләрен җиткерәләр. Алтын көз айында алтын юбилеен алтындай кадерле кешебез бәйрәм итә. Бүген олы гаиләбездә зур тантана. Күп балалы гаиләдә 5-нчесе булып, 4 уллары янында бер кызлары дөньяга аваз салды. Кечкенәдән ук аны бердән-бер кыз дип назлап үстермәделәр. Киресенчә, ул үзе дә малайлар сыман нык холыклы булып үсте. Ат өстендә йөрергә дисеңме? Тимер ат, мотоцикл йөртергә кирәкме? Барысын да булдырды ул. Безнең белән бер рәттән пешән чабарга, җыештырырга да йөрде. Ул бер кайчан да үзен арабызда иң көчсезе дип санамады. Гомере буе актив, куйган максатына омтылып барып ирешә торган булды. Бала чактан ук ул барлык авыл, район күләм чараларда катнашып, җырлап биеп үзенең актив булуын күрсәтте. Мәктәптән соң әти-әнинең хыялын үтәп, Мәләкәс шәһәренең авыл хуҗалыгы техникумында бухгалтер һөнәрен үзләштерде. Ләкин иҗади күңелле кеше булу сәбәпле бар тормышын мәдәният тармагы белән бәйләде. Аллаһ Тәгаләнең әмере белән гаиләбез 2 тапкыр Алимовлар гаиләсе белән тоташты. Башлап Мөнир энебез аларның кызлары Фәридәне кияүгә алды. Аннары Фирүзә сеңлебезне Фәргать үз хатыны итте. Тырыш авыл егете белән алар хөрмәт ителгән гаилә булдылар. Шушы еллар эчендә безнең сеңлебез, апабыз үзен тугрылыклы хатын, газизәни, җан кардәшле туган, хөрмәт ителгән хезмәткәр буларак та күрсәтә алды. Менә инде 34 ел без килен белән каен сеңел генә түгел, ә бер туган апа сеңел буларак яшәп киләбез. Абыең өчен син гомере буе бар җилдән дә ышыкларга теләнгән чәчкә булдың. Кызганычка каршы туган йортта безне әти-әни инде каршылый алмый. Ләкин син авылда булганга аның күңеле ничектер тынычланып, барып килсә дә ял иткән сыман булам ди. Кадерле кешебез безнең. Шын күңелдән сине матур, юбилейлы туган көнең белән котлыйбыз. Раббым алдада, яраткан тормыш иптәшең Фәргать белән балаларыгызның кадер-хөрмәтен тоеп, яшәргә насыйплар кылсын. Без сине бик яратабыз. Бер елмайсаң, җиһан шатланадыр. Күзләреңнән моңнар агыла. Синең хакта мактап сөйләр өчен сүзләр үзе бик күп агыла. Хәрәкәтең, хылкың синең матур, сыкланмаган кеше бик сирәк. Синдәй газизыбыз кыз балага шиксез бәхетле булуы кирәк. Рәхмәт әйтәм әти-әниемә, сеңелемне бүләк иткәнгә. Бу тормышта миңа таяныч та, сөенеч тә бер үк биргәнгә. Кадерле без, яратамын сине диеп кабатлармын кат-кат бәйрәмеңдә. Очрамасын Раббым кирәкмәгән адәмнәре тирә әйләндә. Котлы булсын синең туган көнең, сиңа диеп кошлар сайрасын. Иң матурын сайлап алып хәзер бәйрәмеңә җырлар җырлансын. Фирүзә Алиҗановна, бер туган абыегыз гаиләсе белән сезгә карата дөрестән дә олы хөрмәт һәм абыйларча ярату белән яна. Бу җылы мөнәсәбәтләрегезне саклап алда да яшәгез. Яңгыраячак җырны музыкаль бүләк буларак кабул итегез.
Фирүзә Алижан кызы Алимованы алтын юбилее белән чын күңелдән бүген абыйсы Мөнир, тормыш иптәше Фәридә, балалары Рафаэль, Динара, тормыш иптәше Руслан, кайнапасы Фирүзә, тормыш иптәше Равил кытлап, йөрәк түрләреннән ургылып чыккан җылы теләкләрен ирештерәләр. 28 ел элек безгә килен булып төшкән Фирүзәбез үзебезнең бер туган сеңлебез булды. Бу сүзләр матур айтыр өчен генә әйтелгәннәре түгел. Килен Каниш туфрагы. Мәрхүмә әниебез сыман Фирүзәбез дә туры сүзле, бик тырыш, эшчән булды. Үз гаиләсен теше тырнагы белән алга әйдәп баручы, балалары өчен ул канатларын җәеп, бар давыллардан да саклый алучы әни булды. Шөкер, без кардәшләрен дә ул гомердә кире какмады. Әти-әниебез белән төп йортта яшәп, ул барыбызны да җылы караш, киң күңел белән каршылый иде. Хәленнән килгән кадәр бар нәрсә белән дә ярдәм итте. Әти-әниебезне соңгы көненә кадәр тәрбияләп, ул соңгы юлларына озатырга да ярдәм итте. Без аңа бик рәхмәтле. Бүген инде әти-әниебез булмаса да, бары бер туган йортыбызга кайтып, кунакка керә алуыбызга шатбыз. Фирүзәбез шикелле кешеләр бик сирәк очрый торганнардыр. Без аның белән горурланабыз да, шатланабыз да. Бүген бәйрәмеңдә сиңа бары изге теләкләрне генә җиткерәсебез килә. Бер авыздан Аллага шөкер бүген дә яшәп киләбез. Синең белән барысы да уртак безнең. Тирән хәсрәтләребез җиңеләя, тормышыбызга шөкранә итеп туя алмыйбыз. Изге йөрәгең, кайгыртуың өчен Худайның мең рәхмәте яусын сиңа алтыныбыз. Туган көнеңдә сиңа сәламәтлек һәм бәхет телибез. Эшкерсезлегең, ягымлы карашың, җылы, оптимистик сүзләрең белән безне һәр вакыт сөендереп яшәргә язсын. Күктәге кояш кайвакыт болытлар арасына качса да, күңел кояшың бер кайчан да сөнмәсен. Тагын бик күп тапкырлар сиңа гомер бәйрәмеңне каршыларга насыйп булсын. Кешелекле үзең, бик ягымлы сүзең, капкаң ачык, шәең гел куйган. Бу тормышның авыр бәхәсләрен шишәр өчен бәлки син туган. Күңелең синең һәр чак шулай ачык булсын һәр кемгә. Без телибез ак бәхетләр сиңа туасы һәр көнгә. Балаларың игелеген күреп, куаныч һәм шатлык булсын янәшә. Дус туганнар, күршеләрнең кадерләрен тоеп, безне куандырып гел яшә. Киленебез диеп хөрмәтлебез, үз сеңлебез сыман күрәбез. Кадереңне синең якыныбыз ышан әле без нык беләбез. Энебезне иттең син бәхетле, безнең өчен тагын ни кирәк? Сез дип кенә янып яшибез без, бары сез дип тибә ул йөрәк. Котлы булсын Фирүзәбез юбилеең, язсын бәхет алда татырга. Гомереңдә сагышларга сиңа язмасын шәле тарырга. Кадерле Фирүзә Алижановна, киләчәктә дә шулай бер-берегезгә ярдәмләшеп, матурлык тудырып, исән-имин яшәргә язсын иде. Якыннарыгызның музыкаль бүләге итеп без сезгә чираттагы җырны бүләккә тапшырабыз һәм юбилеегыз белән котлыйбыз. Туганым дип эндәшергә ярый әле син туган. Кирәк чакта ярдәм кулын һәр вакыт сиңа сузам. Сынылмаска һәм сынымаска без туганым тырышыйк. Авыр чакта бер-береңә ярдәм итик булышыйк. Сынылмаска һәм сынымаска без туганым тырышыйк. Авыр чакта бер-береңә ярдәм итик булышыйк. Без кешеле бит ныктырганда һәм булганда гел бергә. Баш имәбез дошманнарга, әгәр булсак гел бердәм. Бергә булсак авырлыклар тиз шишелер, тиз үтәр. Киләчәкнең иң яктысы безне бары бер көтәр. Бергә булсак авырлыклар тиз шишелер, тиз үтәр. Киләчәкнең иң яктысы безне бары бер көтәр.
sınamaska biz tuğanımı tırışıyık Ağır şakta bere-berine yerdem idik buluşıyık Birge bulsak ağırlıklar dişişileri tiz üten Kileşeknin ingi yoktası bizne barı berkete Kileşeknin ingi yoktası bizne barı berkete Үтә китә, сизелмидә. Менә инде 28 ел безнең Фирүзәбез күршебез булып түгел, үз гаиләбезнең әгъзасы булып яши. Шулай башланып китә күршегез Хадиша Усман кызы Фазлова, Әлмәт шәһәреннән балалары Нәзирә, Газинур, Иске Кулаткадан Гүзәлия гаиләләре белән язган котлау хатлары. Фирүзә килен булып төшкәнгә кадәр үк без күршеләр бик тату яшәдек. Беренче көннән алып Фирүзә дә үз кешебезгә әверелде. Бүген инде гомер агышы кызганычка каршы бик күпләрне мәңгелек йортка алып китте. Мәрхүмә кайнанаң белән кайнатаң да синнән бик ризадыр, Фирүзәбез. Чөнки син дөрестән дә бу йортның кешесе булып тугансың. Менә инде дистәләгән еллар без аның белән күрше булып, аралашып, кайгы-шатлыкларны бүлешеп, уңышларыбызга куанышып матур гомер кичерәбез. Без аралашуыбыздан файда эзләмибез һәм мөнәсәбәтебездә кара көнләшүгә дә урын юк. Шулай итеп юбилееңда аяз күк сиңа сәламәтлек багыны бүләк итсен. 100 яшеңә җитәрлек язмыш гел дөрес юлда гына йөртсен. Кадерле без синең ел саен туган көннәреңне үткәрәбез, син елдан-ел яшәрә барасың. Син безнең белгән кешеләр арасыннан иң якты күңеллесе, өстәвенә иң матуры да. Бүгенге көндә мин ялгыз калып яшәсәм дә, балалар читтә булып мин үземне барыбер ялгыз дип хис итмим. Бәлеше пешсә чәйгә, мунчасы улса мунчага чакырып ала ул мине. Балаларым да, оныкларым да аны туганнары сыман кабул итәләр. Кадерле күршебез, без ихластан сиңа бүген барысы өчен дә рәхмәт әйтеп, алда да шушы килеш аралашып яшәргә язсын дип телибез. Юбилеең мубарак булсын. Синең яныңда гел яхшы кешеләр генә була ала. Чөнки син үзең дә шуларның берсе. Син гел матурлыкка омтыласың. Шуңа күрә тирә-юнеңне чәчкә гөлләргә күмәсең. Минем теләгем шундый ук матур булып мәңге кал. Бүген бәйрәмең көнендә бар эш мәшәкатьләреңне онытып ял ит. Алтынга күмәр идек тә, инҗегә төрер идек. Бәйрәмеңдә бар галәмнең чәчкәсен бирер идек. Син әниләрнең саныннан иң гүзәл, кадерлесе, хатын дисәң иң ягымлы, нык сөя белүчесе. Таный сине бар авылдаш, хөрмәт итә күршеләр, шибәрлегеңә соклана хәтта чит, ят кешеләр. Әйдә әле юбилейны гөрләтеп каршы алыйк. Бу тормышта сиңа диеп бар матур сүзләр сайлыйк. Алтын бәйрәмең кытлы да, матурдан матур булсын. Күңелең алда җырны тыңлап, бары шатлыкка тулсын. Кадерле Фирүзә Алижановна, якыннарыгызның бик матур теләкләрен шундый ук күркәм җыр дәвам итә. Рәхәтләнеп тыңлагыз. Якын дусларың, яуа кытлау гөл чәчәкләр, изге теләкләр, нинди рәхәт җыелышкач, якын йөрәкләр. Туган көндә зурлыйбыз, чын күңелдән котлыйбыз. Үтә гомер кыскара дип моңайма, мәңге яшь бул картайма. Туган көндә мәңге яшь бул картайма. Уйнап көлеп узмаган бит үткән елларың, барында эзләгән тапкан алтын кулларың, сикәлтәсез булмагандыр үткән юлларың. Үзең әйбәт булгач менә бик күп дусларың. Туган көндә зурлыйбыз, чын күңелдән
яшә, мәңге яшь бул картайма. Бүгенгедәй гел елмайсын, нурлы йөзләрең, бәхетләр сирпеп карасын. Һәр чак күзләрең, туган көннәр кабатлансын. Тагын да теләкләрне кабул итеп, ал сине барысында. Туган көндә зурлыйбыз, чын күңелдән котлыйбыз. Үтә гомер кыскара дип моңайма. Мәңге яшь бул картайма. Туган көндә зурлыйбыз, чын күңелдән котлыйбыз. Үтә гомер кыскара дип моңайма. Мәңге яшь бул картайма. Үтә гомер кыскара дип моңайма. Мәңге яшь бул картайма. Мәңге яшь бул